الحمد لله رب العالمين أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. Пәйгамбәребезнең сахих хәдисләрен укуны дәвам итәбез. Һәм инде бүген безнең тәүхид бүлеге 931 хәдис Ан Әби Тәмимәтә әл-Хуҗайми. Абу Тамима әл-Хуҗайми Бәл Хуҗайм исемле кешедән инде ягъни раҗулин минәл Бәл Хуҗайм, ягъни Бәл Хуҗайм җирлегендә җирлегендә җирлегендәге кешедән хәбәр итә. Кал әйтә, культу Ягъни бу кеше әйтә, я Расулаллах, эй Аллаһның илчесе. Иләмә тадгу, ягъни бу Бәлхуҗаим кешесе пәйгамбәрдән сорый. Эй Аллаһның илчесе, нигә син безне чакырасың? Ягъни ни, кая чакырасың син безне? Пәйгамбәрбез инде э, ислам диненә кешеләрне чакыра. Ягъни нәрсә ул ислам дине? Нигә син безне чакырасың? Кал, шунда пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте, Әдгу илаллахи вахдах. Мин ди бер Аллаһка чакырам. Әлләзи ин мәссәкә дурру фәдәгаутуху фәдәгаутаху кәшәфә анк. Аллаһ ул шулдыр ки, шулдыр ди пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтә. Әгәр сиңа әгәр сиңа кайгы килсә һәм син шушы кайгыңнан инде Аллаһка Аллаһка дога белән ялварсаң, Аллаһ сине бу кайгыдан азат итә. Бу кайгыны юкка чыгара. Валлази ин далта би ардин, валлази ин далалта би ардин кафрин дагаутаху радда галейк. Һәм ул Аллаһ шулдыр ки, әгәр син чүл җирендә, ягъни чүлнең нинди зур икәнен беләсез, нидер югалтсаң, һәм шуны югалтканнан соң Аллаһка дога белән эндәшсәң, Аллаһ Аллаһ сиңа аны тап, э, табып бирәчәк. Ягъни сиңа бу югалткан әйберен кайтарачак. Валлази ин асабатка санатун фадагаутаху анбата галәйка. Шулай ук Аллаһ ул шулдыр, мин сине шул Аллаһка чакырам. Әгәр сиңа корылык килә икән, һәм син Аллаһка дога белән эндәшсәң, Аллаһ субхана тәгалә сиңа үсемлекләрне үстерәчәк. Ягъни яңгыр җибәреп сиңа үсемлекләрне үсемлекләрне, игеннәрне үстерәчәк. Үсемлекләрне, игеннәрне үстерәчәк. Зәйд ибн Мухаммад ибн Хади аль-Мадхали бу хәдискә шарх ясаганда әйтә: Аль-хадисун далилун аля ахаммияти таухид. Ягъни бу хәдис тәүхиднең әһәмиятле булуына дәлил булып тора. Тәүхиднең әһәмиятле әһәмиятле булуына дәлил булып тора. Нәрсә ул тәүхид? Нәрсә ул тәүхид? Кыскача. Тәүхид нәрсә ул? Аллаһны берләү. Бар нәрсәдә Аллаһны берләү. Ягъни бу хадис тәүхиднең әһәмиятле булуына дәлил булып тора. Ва анна кулла набийин минал анбия ва расулин ва расулин минар русули бада ядгу каумаху ила таухидиллахи вадаху. Нинди генә илче килмәсен, Нинди генә илче килмәсен, җир шарына Аллаһ җибәргән илче, алар барысы дагы нигә чакырдылар? Тәүхидкә чакырдылар. Ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга чакырдылар. Бер Аллаһка гына гыйбадәт, ягъни бер Аллаһны гына гыйбадәттә берләү. Әй, ифраду бикулли гыйбадәтин вахдаху дуна ма э, сава. Ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылып һәм Шулай ук Аллаһ белән бер рәттән башка иләһләргә гыйбадәт кылмаска. Ва минхум бәл хайрун Мухаммадун саллаллаһу алейхи ва саллям әүвәлә ма дага каумаху ли каулихи ла илаһа иллаллаһ. Һәм бөтен илчеләрнең иң хәерлесе кем? Кем? Ә? Кем? Бөтен илчеләрнең иң хәерлесе кем? Пәйгамбәрләрнең. Ә? Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям. Һәм шулай пәйгамбәребез Мухаммад саллаллаһу алейхи ва саллям килеп үзенең кавемен нәрсәгә чакырды иң беренче? Ла илаһа иллаллаһка. Ягъни Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы булучы зат юк дигән сүзгә чакырды. Ва амара даат الذين أرسلكم أن يبدأوا في دعوة الخلق إلى تحقيق لا إله إلا الله كما قال لمعاذ وعلي بن Әби Талиб радияллаһу анхума гиндама урсила иля Яман. Шулай ук пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям үзенең сахабаларыннан кемне генә җибәрмәсен берәр кавымга, берәр шәһәргә. Нәрсә дип әйтте беренче? Башта кешеләрне лә илаһа иллаллаһка чакырырга өндәде. Намазга чакырырга өндәдем берсе. Башта. Юк. Аракыны эчмәгез дип әйтергәме? Юк. Тәмәке тартмагыз дип әйтергәме? Юк. Иң беренче урламас урламаскамы? Садака бирегез дипме? Юк. Иң беренче лә илаһа иллаллаһ дип чакырды. Э, лә илаһа иллаллаһка чакырыгыз дип әйтте. Шулай ук Муазны җибәргәндә Йәмәнгә, шулай ук Алины җибәргәндә Али ибн Талибны һәм хәтта килә хәдисләрдә пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям Муазны Йәмәнгә җибәргәндә әйтә, син ди китап әһелләренә барасың ди. Иң беренче син аларны нәрсәгә чакырасың, булсын шахадату ан ла илаһа иллаллаһ ва анни Мухаммад расулуллаһ. Мин Аллаһтан башка гыйбадәткә лаеклы зат юк. Һәм мин Аллаһның илчесе дигән сүзгә чакыр ди. Әгәр шуны кабул итсәләр, шуннан соң гына нәрсә әмер итте аларга ди? Шуннан соң гына аларга намаз әмер итте. Шуннан соң гына аларга намаз әмер итте. Шуңа күрә бүгенге көндә күп э, Аллаһка чакыручы кешеләрнең ялгышы нәрсәдә? Кешеләрне намазга чакыралар. Менә кешеләрне исламга чакыра башлар, намаз укырга чакыра башлар. Ягъни яулык кияргә чакыра башлар. Я инде хаҗ кылырга, садака бирергә. Юк, бу дөрес түгел. Иң беренче кешеләрне ла илаһа иллаллаһка чакырырга кирәк. Иң беренче кешеләргә Аллаһ турында гыйлемне бирергә кирәк. Пәйгамбәребез турында. Инде кешеләр ла илаһа иллаллаһны кабул итсә, ягъни бер Аллаһка гына гыйбадәт кылырга кирәк икәнен, бер Аллаһ кына барлыкка китерүче, үтерүче, тәрбияләүче, идарә итүче һәм гыйбадәткә ул гына лаеклы һәм анда гына э, һәм э, аның исем сыйфатлары, күркәм исем сыйфатларына бар тик ул гына лаеклы булуына чакырганнан соң, кешеләр шуны аңлаганнан соң гына, шуннан соң кешеләрне нәрсәгә чакырабыз? Намаз укырга. Шуннан соң намаз укыгач, шуннан соң нәрсәгә? А? Зәкят түләргә, ураза тотырга һәм инде кулыннан килсә хаҗ кылырга. Ә бездә киресенчә, башта кешеләрне хаҗ кылырга чакыралар. Аннары гына ла илаһа иллаллаһны аңлата башлар. Һәм кеше монда капчык-капчык акча түгеп килә, һәм ул ла илаһа ла илаһа иллаллаһны аңламый, хәтта Аллаһны бер Аллаһка гыйбадәт кылуны аңламый, монда килеп ширк ясап, гөнаһ ясап кайтып китә, шуны да белмичә. Шуны да белмичә. Шулай ук шейх әйтә, э, фил хадиси далилун галя вуджуби э, ла ата. Укытмай куямы? Наам. Аллазина арсалакум ан ябду Мусын укыдык, Ва шулай ук хәдистә хәдис вуҗуби ләҗви илаллаһи табарака ва тааля. Шулай ук бу хәдис дәлил булып тора нәрсәгә? Авырлыклар килгәндә кемгә сыенырга кирәк? Кемгә сыенырга кирәк? Бар тик Аллаһка сыенырга кирәк. Фи кулли вактин ва хин. Һәрбер вакытта, һәрбер урында. Ва галя сабилил хусуси фи шадаиди вал азмат. Бигрәк тә авырлык килгәндә, бигрәк тә авырлык килгәндә, үзеңә ярдәм сораганда, кемгә сыенырга кирәк? Аллаһка сыенырга кирәк. Лианналлах газза ва җәл иза дагахул муттарру әҗаб. Чөнки Аллаһ ул шулдыр ки, шулдыр ки, әгәр кайгы башына кайгы төшкән кеше Аллаһка дога белән мөрәҗәгать итсә, Аллаһ кайгы төшкән кешенең догасына җавап бирә. Аллаһ кайгы төшкән кешенең догасына җавап бирә. Килә, ялгышмасам, Ибн Баздан килә кеше, Ибн Баз э, рахимакулла, килә аңа кеше, авыру кеше, эй ди, э, шейх ди, минем өчен дога кыл әле ди. Минем өчен Аллаһка дога кыл әле ди. Шунда Ибн Баз әйтә, рахимакулла, син бит хәзер кайгыда ди. Аллаһ синең догаңа җавап бирүе бирүе ихтимал күбрәк ди. Үзең Аллаһка дога белән мөрәҗәгать ит ди. Шуңа күрә без кешеләрне э, ислам диненә чакырганда менә шуңа чакыра тиешбез. Аллаһка гына гыйбадәт кылырга. Бары тик Аллаһка гына догалар белән эндәшергә. Шуңа күрә шейх әйтә, э, нинди генә вакытта, нинди генә хәлдә кая сыенырга, кемгә сыенырга? Бар тик Аллаһка сыенырга. Чөнки әгәр Алла Аллаһка кайгы төшкән кеше дога белән эндәшә икән, Аллаһ аның догасына бит җавап бирә. Э, ва иза даа макруб аҗаба иля факки курбатин э, курбатихи бифадли ва ихсанихи. Шулай ук һәм кайгы хәсрәт төшкән кеше Аллаһка дога белән э, эндәшә икән, Аллаһ аның бу хәсрәтен алып атачак, үзенең э, фазыйләте белән. Вала яҗузу ли ахадин ан ялҗа иля аль-махлук. Шулай бер кешегә дә рөхсәт ителми, Аллаһтан кала авырлык вакытларында башка башка мәхлукларга дога белән эндәшергә, башка мәхлукларга сыенырга. Кама яфгалул җахилуна минал ләҗви иля асхабил адраха гиндал азмати вәш-шадаиди. Бүгенге көндә, ягъни шәйх әйтә, авырлык килгәндә башка нәрсәләргә Аллаһтан кала дога белән эндәшергә ярамый. Бүген э, җәһилләр эшләгән сыман, бүген акылсыз, гыйлемсез кешеләр эшләгән сыман. Нәрсә эшлиләр алар? Каберләргә, каберләргә дога белән эндәшәләр. Үлгән Аллаһка дога белән эндәшер урына каберләргә, үлгән кешеләргә дога белән эндәшәләр. Ва иля сахарати, я инде сихерчеләргә баралар. Вал кахинати, я инде күрәзәчеләргә баралар. Вал мунаджимин, я инде йолдыз белән э, йолдызларга карап юраучыларга баралар. Кемнәр алар? Гороскопларга, а? Астрологлар, гороскоплар белән шөгыльләнүчеләр. Ва иля ман юсаммуна анфусахум би аннахум ямликуна шай мин залик. Я инде без нәрсәдер эшлибез, без нәрсәдер беләбез, без терелтә алабыз, без э, кешенең киләчәген үзгәртә алабыз дип алдалаучы төрле шарлатаннарга, ялганчыларга эндәшәләр. Төрле шарлатаннарга, ялганчыларга эндәшәләр. Шуңа күрә кызганычка каршы бүгенге көндә кешеләр нинди генә авырлык килмәсен, Аллаһка ялварасы урынга кемгә баралар? Я инде күрәзәчәгә баралар, я инде ниндидер үлгән каберләргә баралар, я инде ниндидер имамнарга баралар, я инде ниндидер алдакчыларга баралар, я инде гороскопкалар укып, шунда хисләнеп утыралар. Бу бөтенесе дә батил. Бу бөтенесе дә ялган, томаналык, җәһиллек, гыйлемсезлек. Җәһиллек, гыйлемсезлек. Ничек инде шушы без санап үткән әйберләр сиңа булыша алсын? Аллаһ Субхан Тәгалә Коръәндә әйтә, мин җавап бирәм ди. Аллаһ бөтен җирләр белән идарә итүче. Гаҗәпләнәсең, ниндидер сихерчеләргә барып, шулардан нәрсәдер сорыйлар. Шулардан нәрсәдер сорыйлар. Бу бит томаналык. Бу бит шарлатанлык. Шуңа күрә ни өчен күрәзәчегә төрле шарлатаннарга бара ул кеше? Ни өчен бара? Ни өчен? Җиңел бит. Җиңел бит, бардың дагын 100 сум акча бирдең дә, э, син уйлаганча ул синең бөтен проблемаларың, бөтен хәсрәтләрең, бөтен кайгыларыңны чиште. Юк, алай түгел шул. Алай түгел шул. Син анда барып тагын да күбрәк кайгыга, тагын да күбрәк бәлагә юлыктың. Тагын да күбрәк бәлагә юлыктың, Алла сакласын. Шуңа күрә э, кай вакытта хәсрәт, кайгы төшкән кешеләр белән сөйләшәсең, ялваралар, менә минем тормышымда авырлык ди, балаларым шулай, тегесе шулай ди. Әйтәсең, апа, абый, Аллаһка кайт дисең. Апа, абый, Аллаһка кайт дисең, Аллаһка эндәш, Коръән укы, намазга бас. Бер Аллаһка гына гыйбадәт кыл. Аллаһ субхана тәгалә барлык тормышыңны, үзеңне дә, балаларыңны да җайлаячак. Бу кайгыдан сине хәсрәттән азат итәчәк дигәч, юк инде мин э, булдыра алмыйм шул инде аны ди. Юк инде мин аны булдыра алмыйм шул, минем кулымнан килми инде ул ди. Ягъни кеше кайгыдан да азат ителәсе килә, бәхетле дә буласы килә, ләкин сәбәпләрен кыласы килми. Ләкин сәбәпләрен кыласы килми. Шуннан соң э, мин инде булдыра алмыйм дип әйтә дә, 500 сум акчасын кесәсенә тыга да кая китә? Шул сихерчеләргә, күрәзәчеләргә барып, тагын да күбрәк хәсрәткә юлыга, тагын да күбрәк хәсрәткә юлыга, Аллаһу әгъләм.